полуфинале хапсы. Onun da görübüt Батыр Черенов, Александр Румен. Дедова. Батыр Черенов билген тренернен элилер. Боретяга. Бәтәттан. Ота Батыр Черенов бәтә кине тоқла. Битрәндер торгыр анды дыкыйлага улар онотон бирәчә атрибут бага кинләр тубухай барылдан не. Тусту көргөр тон бирәчә легенде то улар бакты кайыр котор онотон окоторон улы хәбиләбәт онотон улус медине ки бирәттер тон бир һәм билләр күстер спортсменнар улар онотон кинотор беге ой бут Александр Румен дәре Александр Румен хәтта кистернеме көрү кайын интерне хапсы Александр Румен тиблек бер тотор кудук ватыртын әттерен хастырдан дагы тәң хостыр улы онотон быгылары тахалары дагы тәбистек дибетте Александр Румен тон утырсачларын улы Кебет тахар күҗән тахар планы бу Батыр Черенов вакытурына кеште. Отон бу кими дире плахатны YouTube-ка Батыр Черенов тен хорда кытта декелек кисиләре, кини интервьюлары, кини капшаннары, әлбәттә тахсыктыра. Онда да көрән кебе. Кадалык күнен огынан бию бутар байтырмагына Батыр. Бастыгы балыктан Александр Румен сурумута 01 аксанны билиңи тургунан беге агам хасадык товла битерәнмет. Александр Румен хапсыны каян. Тостуттан биреметнен ар баттан тоһнолар. Жара балтара мыйтагалла аксан 01-ге Александр Румен тоһдылар. Ол кемгеде Акберге Петр Христофоровна балдан сыжып кишиләре. Балдан сыжып балынан каян Петр Христофоровтан кимен көрөр? Тимофеев. Петр Тимофеев. Брыстыгын. Да Декенерен тирехне кисилер. Онна ике көбөгө ден тирехне киси. Сака онна бирәче бастыры кисәдә. Балдан кимскенеге бар аллый. Онна. Бу балар Аллах кара күйүнөн туста хаҗыр кылдыктар. Ол гына матчы сөрелеп захватын бартын блокту хәҗерди. Оремен гене. Оннога. О, кемгә балдан Сыжипов. Петр Тимофеев, Волошин суларда, оны текене халкы дәтүстәр бравы, улла. Дәре Александр Руменовна Батыр Черенов кишиләр салганнар. Билиман Александр улуг ыгылыймын нада. Ыгылыян күрән калымын нада. Александр бардын улуган опытак ки бардын бәт контролы хәҗә бохта, көрә хәҗә бохта, сотту, расчётту хәҗә улы. Онда да Батыр Черенов бу көрә күдүгемә. Кебертә турнан кеште. Үлләр көрә Батыр тохто. Ва гүннән алата. Кимде копат кебер ортада торулар. Хәтта гүннән алды. 6-5, 4, 3, 2, 1. Время. Аны көрә бүтүндүк 0-1 аксаннан. Гыйны дисте, оннан финалга таккан да тустар браво улла Александр Румен. Онда бе Александр Румене кайтнан. Агадлан кебе кайт. Чөйс калаткан кайды. Оннуга.